Исәнмесез, җомга көне вакыйгалары белән бүген сезне мин Роза Хабибуллина таныштырам. Иң элек чыгарылышның төп темалары хакында. Очраклымы, әле яндырганнармы? Океан тукталышында хуҗасыз бина янды. Бүген шәһәрдә 4 спорт мәйданчыгы ачылды. Шәһәрдәшләр әлеге яңалыкны ничек кабул итте? Гүзәл Шихапова ачыклады. Кытыргы кагаз комбинаты 35 еллык юбилейн игелекле чарадан башлады. Мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр өчен ком анимациясе буенча осталык дәресе оештырдылар. Бу кастингта катнашучыларга барысына да уңышлар телим. Күңел яңа тавышлар эзли. Радио диджей булырга теләүчеләргә нинди шартларны үтәргә туры килде? Хәбәрчебез белде. Очраклылыкмы, әле яндырганнармы? Берничә сәгать элек океан тукталышында ут чыкты. Урынга тиз арада янгын сүндерүчеләр, ашыгыч медицина ярдәме, оператив хезмәткәрләр җыелды. Биредә шактый вакыт хуҗасыз торган бина янды. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Құтқарушылар сүзләренчә, океан тукталышындагы бина кулланышта булмаган, зыян күрүчеләр юк. Янгын турындагы хәбәрне янгын сүндерү хезмәткәрләре 13 сәгать 49 минутта ала һәм 5 минуттан янгын сүндерүгә дә керешәләр. Аларның сүзләрен шаһитлар да дәлилли. Без дәваханәдә идек, күрәбез төтен чыга. Тиз арада янгын сүндерүчеләр килде. Уты юк иде, төтенләде генә. Полыхало, все. Төтенләде дә янгын сүндерүчеләр килеп сүндерә башлады. Монда килгәндә үзем торган йорт артыннан төтен чыкканы күренде. Кызыксынып биргә карарга килдем. Бу бина яна икән. Янгын сүндерүчеләрдән тыш полиция һәм ашыгыч медицина ярдәме машинасы да килде. Төтенләгән янгын урынын тиз генә уты булмаса да әйләндереп алдылар. Бинага су сиптеләр. В результате разведки звеньям ГДЗ Нәтиҗәдә бинаның икенче катындагы 20 квадрат метр мәйданда ут чыккан. Бина кулланышта булмаган. Милекчене ачыклау эше бара. Очраклы хәлме, әллә яндырганнармы? Соңрак билгеле булачак. Янгын сәбәпләре ачыклана. Илсия Валиуллина, Елена Камалова, яңалыклар. Чаллыда спорт мәйданчыкларының саны артты. Шәһәрнең төрле нокталарында бүген тагын 4 мәйданчык ачылды. 5 ел дәвамында Татарстан президенты программасы кысаларында 38 шундый спорт белән шөгыльләнү урыны булдырылды. Быел июньдә барлыгы 14 мәйданчык ачу планлаштырыла. 33-нче мәктәптә баскетбол командасы хәзер каникуллар вакытында да спорт белән шөгыльләнә алачак. Мондый мәйданчык ачылу егетләргә баскетбол ярышларында яңа үрләр яуларга менә дигән мөмкинлек. Бу инде безгә бик кирәк. Монда уйнарга бөтен кешегә кирәк инде, бөтен балалар уйныйлар монда. Футбол, баскетбол уйныйлар, волейбол уйныйлар, вышибал уйныйлар. Әйбәт инде бу площадка. Шәһәрдә спорт мәйданчыклары капиталь ремонт программасына кертелгән мәктәпләр янына урнаштырыла. Июльдә 33-нче мәктәптә дә төзекләндерү эшләре тәмамланачак. Моңа кадәр комплекста урам спорты белән шөгыльләнү өчен шартлар булмаган. Я всех вас, в первую очередь детей, да и взрослых, которые неравнодушны к своим внукам, детям, близким, родным, поздравляю с этим хорошим приобретением. Спортивных площадок много не бывает. В спортзале там было единственное место, где можно было поиграть в баскетбол. И там было душно. А на улице и не душно, и ничего. Можно будет здесь поиграть нормально. Я буду приходить, спортом заниматься, играть, прятки, догонялки, мячик, футбол, баскетбол, волейбол. Әлеге спорт мәйданчыклары республика бюджетыннан финанслана. Алар торак комплексларда спорт белән шөгыльләнү мөмкинлеге булдыру программасы буенча ясала. 5 ел дәвамында Чаллыда бу максат өчен 90 миллион сум акча тотылды. Нәтиҗәдә 38 мәйданчык төзелде. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллының төньяк көнчыгыш өлешендә торбаларны сынауның икенче этабы башлана. Ул 14 июньнән 28 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Бу вакытта йортларда кайнар су бирү туктатыла. Аларның исемлеген экранда күрәсез. Торбаларны сынау алдагы ягу сезонына әзерлек өчен кирәк. Опрессовка вакытында төзексезлекләр бетерелә. Магистраль җылылык челтәрләре ремонтлана. Юл йөрү кагыйдәләренең яңа басмасы дөнья күрде. Хәзер автомобильдә шашка тәртибендә хәрәкәт итү куркыныч дип саналачак. Моңа дистанцияны сакламау, кискен маневрлар ясау керә. Әлегә моның өчен штрафлар каралмаган. Әмма закон проекты әзерләнә инде.
Аның буенча кагыйдә бузучыларны 5000 сумга кадәр административ җаваплылыкка тартырга мөмкиннәр. Законга үзгәрешләр көз көне кертелергә мөмкин ди белгечләр. Инспекторлар кагыйдә бузучыларны камера видеоязмалары ярдәмендә ачыкларга ниятли. Проектны инспекторлар гына түгел, шәһәрдәшләр дә хуплый. Бүтін кіші бит коты мотор йөри алмай, арттан келелерінде студентлар деген кебетеге ученические машиналар аларында срезают. Конечно, опасно. Шунlara göre наказание сидишь екенін білмейміз керек, кішінің башында болырға тешінде ол, менде теге башында болмаса кішіне мен наказать кене ете бітіріп болмай бейді. Оларды штрафовать керек, наказывать керек, конечно. Куркыныш, бек куркыныш. Даже авариялар күлгенім бар. Бек куркыныш шол. 12 июньдә Россия көне билгеләп үтәчәкбез. Дүшәмбе ял көне булып санала. Бу көнне төрле мәдәният чаралары планлаштырылган. Кичке сәгать 4-тә Җиңү паркында концерт була. Һөнәрчеләр үз куллары белән әзерләгән продукция сатылачак. Гез ял паркында да бәйрәм чаралары оештырыла. Төп чаралар исә мәйданда узачак. Биредә Россия көненә багышланган зур концерт кичке сәгать 6-да башлана. Вакытлы матбугатка яздыру буенча республика акциясе дәвам итә. Аңа чалыш мәкәре Сергей Майоров та кушылды. Ул шәһәребездә нәшер ителүче Челнинский известия газетасына язылды. Исегезгә төшерәм, әлеге акция газета-журналларны популярлаштыруны күздә тота. Ул Татмедиа генераль директоры Андрей Кузьмин башлангычы белән старт алды. Сергей Васильевич, поступило предложение газеты «Челнинские известия» в рамках акции «Подпиши родителей на первую газету города». Чалыш мәкәре өчен газетага язылу якыннарын тагын бер кат сөендерү өчен форсат ул. Акцияга ул беренчеләрдән булып кушылды. Я хочу подписать своей маме. Интернет ничек кенә җиңә димәсеннәр, кагазга басылган газета журналларына берни алыштыра алмый. Чөнки аларны кулга тотып уку ләззәте безнең өчен кичкенәдән калган хис. Сергей Майоровтан тыш акцияда Илдар Халиков, Фәйрүзә Мустафина, Павел Евдокимов һәм башкалар катнашты. Беренчеләрдән булып акцияга Илдар Шәфкатович кушылды. Ул 17 ел Чаллыда яшәгән кеше. 7 ел шәһәр белән җитәкчелек итте. Ул безнең газетага бүген дә Чаллыда яшәүче әтияниләрен яздырды. Акциядә теләге булган һәркем катнаша ала. Моның өчен хәтта почтага барып йөрүдә мәҗбүри түгел. Подписканы Татарстанның дәүләт хезмәтләре порталында яки Россия почтасы сайтында рәсмиләштерү мөмкин. Акция 28 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Эсенханова, Елена Камалова, яңалыклар. Саулык сәламәтләндерү комплексында КАМАЗ профсоюз оешмасының 4-нче яшьләр форумы узды. Ул 2 көн дәвам итте. Форумда барлыгы 30-га якын хезмәткәр катнашты. 2 көн дәвам иткән форумның максаты яшь активистларга белем бирү һәм киләчәккә дәрт өстәү. Этот семинар, конечно же, нужен в первую очередь самим ребятам. Бу семинар беренче чиратта белгечләр өчен кирәк. Алар лидерлык сыйфатларын үстерү, үз фикереңне җиткерү, ораторлык осталыгы буенча белемнәр ала. Бу профсоюз комитеты өчен дә кирәк, чөнки без яшьләргә карап иртәгә эшкә әзерме юкмы икәнлегебезне билгелибез. Чараның 2нче көнендә оратор осталыгы һәм халык каршында чыгыш ясау буенча мастер-класс узды. Белемнәрне ныгытыр өчен КАМАЗ оешмасы профсоюзының яшь лидеры исемле бәйге оештырдылар. Катнашучыларга үзләре турында сөйләргә, аралашу осталыгын күрсәтергә, профсоюз эшенә кагылган проектларын тәкъдим итәргә кирәк иде. Я хотел в первую очередь поблагодарить. Мондый семинар уздырганы өчен профкомга рәхмәт. Без яңа белемнәр алабыз, аларны эшебездә кулланабыз, яңа дуслар табабыз, кичләрендә күңел уздырабыз. Бәйге нәтиҗәләре буенча 4 җиңүчене билгеләделәр. Алар Тимир куе заводыннан Наталья Мымрина, логистик үзәгеннән Кирилл Мульдияров, автомобиль заводыннан Наталья Чупина, КАМАЗ инженерлык үзәгеннән Рамил Вахитов. Мне понравился больше всего семинар. Миңа семинар ошады, айруча ышандыру методлары. Мин бу ысулларны үз эшемдә кулланыр идем. Иң яхшы фикерләр калды, 4 иң яхшы белгечләр исемлегенә кертелдем. Табигатьтә 2 көн файдалы һәм күңелле узды. Бирдә туплаган белемнәр һәм тәҗрибә һич шиксез эштә дә кирәк булачак дип профком вәкилләре. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Катыргы кагаз комбинаты 35 еллык юбилейн игелекле чарадан башлады. Мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр өчен ком анимациясе буенча осталык дәресе оештырдылар. Бу кастингта катнашучыларга барысына да уңышлар телим. Күңел яңа тавышлар эзли. Радио диджей булырга теләүчеләргә нинди шартларны үтәргә туры килде? Хәбәрчебез белде. В жилом комплексе «Крылатый» дома сданы. И до 140 тысяч на новоселье. Звоните 78 24 32. База отдыха «Слобода». Живописный берег Камы в Боровицком лесу. Бани и сауны с бассейном, шатры и беседки с мангалами, волейбольная площадка. Дома для торжеств до 100 человек.
Сегодня все больше пенсионеров отдают предпочтение программам кредитного потребительского кооператива «Достояние Поволжья». Кредитный потребительский кооператив «Достояние Поволжья» – это надежная, стабильная компания, которая предоставляет выгодные программы с высоким процентом выплат. Кредитный потребительский кооператив «Достояние Поволжья». Мы думаем о вашем будущем. Сіз яңалықлар тапшыруын қарайсыз, һәм біз дәвам итәбез. Шәһәребездә уңышлы эшләүче предприятиеләр шактый. Бу катлаулы икътисади вазгыятькә һәм дөнья күләм кризиска да карамастан. Аларның берсе Сергей Титов исемендәге Катыргы кагаз комбинаты оешуга 35 ел. Комбинат Россиядә уңышлы эшләүче халык предприятиеләренең берсе, шәһәр казнасына салымнар түләү буенча КАМАЗдан кала 2нче урында тора. Юбилей чараларын комбинат бүген игелекле гамәлдән башлап җибәрде. Бу хакта тулырак хәбәрчебез Лейсан Ханова сюжетында. Комбинатның балалар мәдәният йортында бүген чираттагы игелекле чара оештырылды. Мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләребез барысы 13 егет һәм кыз комбинат җитәкчелеге һәм предприятиянең чит илдән килгән партнерлары белән бергәләп ком анимациясе буенча осталык дәресендә катнаша. Я вижу подопечный, с которым я, допустим, где-то 3 месяца назад писал картину, дома у меня стоит, поэтому очень приятно видеть их еще раз здесь. На этом еще не закончится, после этого будет еще такой небольшой, для них устроен фуршет, мороженое, пирожное, чтобы дети с подарками, с большим настроением надолго, чтобы хватило. 18 яшьлек Вероника Лазерованың партнеры Италия фирмасы президенты Алессандро Берсанетти. Телне белмәсәләр бу аларга аралашырга кумычы уламады. Сегодня я впервые пришла на этот мастер-класс, чтобы я научилась рисовать виском и чтобы примерно знать, как это делается. Я думала, что это намного легче, оказалось совсем по-другому. Но это очень интересно и захватывающе смотреть на это, прям очень интересно. Белиссимо. Очень здорово. Бу очрашу көтелмәгән, әмма бик рәхәт. Иң зур шатлык балалар елмаюын күрү бит ул. Бу ихлас сөендерә торган хис. Юбилей уңаеннан комбинатта кунакта Германия, Болгария, Италия, Швециядән һәм башка бик күп илләрдән күптәнге партнерлар. Бүген алар балаларга да куаныч бүләк итте. Барысы да кыйммәтле бүләкләр белән килгән иде. Балалар үзләре дә җавапсыз калмады. Бәйрәмдә берәргә бик рәхмәтлебез. Шулай киләчәктә дә бергә очрашып, рәсемнәр ясарга язсын. Катыргы кагаз комбинаты хәйрия акцияларын даими оештыра. Алар киләчәктә дә дәвам итәчәк. Бүгенге игелекле чара яңа ярдәм һәм игътибарга мохтаҗ шәһәрдәшләребезгә куанычлы мизгелләр бүләк итте. Лейсан Ханова, Алексей Иванов, яңалыклар. Татарстанда ата-ана назыннан мәхрүм 600 бала яши. Аларның 53% мөмкинлекләре чикле малай һәм кызлар. Бүген Чаллыда гаиләләренә бала алып тәрбияләүче ата-аналарның 4нче республика форумы үтте. Анда олы йөрәклеләр бер-берсе белән аралашты, тәҗрибә белән уртаклашты. Алексеевский районындагы бер гаиләнең асрамага 14 бала алуын билгеләп үттеләр. Ятим сабыйларга бәхет өләшкәннәре өчен форумда гаиләләргә рәхмәт сүзләре җиткерелде. Бүләкләр тапшырылды. Вы, уважаемые родители, Хөрмәтле әти-әниләр, сезнең алда баш ияргә кирәк. Бүген 8 меңнән артык гаиләдә ятим балалар тәрбияләнә. Соңгы 2 ел эчендә сез балалар йортларыннан һәм социаль приютлардан тәрбиягә 390 бала алдыгыз. 2 баланы хәзер алдык. Менә Казаннан недавно бер кыз, бер малай. Кызга 5 яшь, малайга 4 яшь. Үзебезнекеләр инде үсеп беткән. 2 малай, бер кыз тоже. Казанда яшиләр. Кыз укый инде. Үзебез генә калгач өйдә скучно даже ничектер. Шунларга алдык инде. Аларга да семья булсын дип. Питер белгечләре шәһәрдәшләргә ярдәм итәргә тели. Соңгы вакытта нейробәйлелектәге балалар саны арту күзәтелә. Күпләрнең сөйләм үсешендә тоткарлык бары Чаллыда 6 ел элек эшли башлаган балалар тернәкләндерү үзәге нәкъ шундый сабыйларга ярдәм итүне күздә тота. Комплекслы дәвалау нәтиҗәсендә балаларның 85% сөйләшә башлый. Гадәти бакча мәктәпләргә йөри. Чаллыдагы тәҗрибә Санкт-Петербургтан килгән педагогны кызыксындырган. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Раил кебек балаларны гиперактив дип атыйлар. 5 ел элек әти-әниләре аны тернәкләндерү үзәгенә алып килгән. Ул чакта малай бөтенләй сөйләшмәгән. Сәбәбе баш сөяге кан басымы югары булу. Үзәктә дәвалану узганнар. Раил хәзер яшьтәшләреннән берни белән дә аерылмый.
артык хәрәкәтләнүе дә кимеде, утырып дәресләр әзерләргә өйрәнде, укырга, язарга өйрәнеп, гимназия классына барып укырга керде һәм анда аның укуы әйбәт. Валерияда генетик авыру. Дәвалану өчен ул Башкортстаннан килгән. Чаллыга даими йөриләр. 8 яшьлек кызчык биредә үзен өйдәге кебек хис итә. Табиблар дәвалануның нәтиҗәсе бар ди. На лечение начали ездить уже 4 года назад. Дәвалануга 4 ел элек йөри башладык. Логопед турында белешергә дип кенә шалтыраткан идек, безне кабул иттеләр. Валерияга 4 яшь иде. 10 көннән соң нәтиҗәләр күренә башлады. Шуңа тагын килдек. Үзәктә өчен профессионаллар эшли. Рефлексотерапевт, дефектолог, логопед, психолог, массаж осталары. Комплекслы тернәкләндерү ысулын Санкт-Петербургның Герцен университеты белгечләре белән бергә гамәлгә ашыралар. Одинаковый? Не будешь такой, видите, не буду такой. Конечно, не будем. Ирина Вичкалова Чаллыга ел сайын килә. Ул логопедларга, психологларга киңәшләр бирә, балаларның әти-әниләре белән аралаша. Педагогның докторлык диссертациясе да шуңа багышланган. Питер белгечен уен формасындагы проектлар аеруча кызыксындыра. Шуларның берсе кулинария турында. Бу программа кысаларында балалар пешекче карамагында ашарга пешерергә өйрәнә. Программа по невозможной и возможной кулинарии, когда ребята... Балалар ашарга әзерләргә үзләрен өстәл янында дөрес тотарга өйрәнә. Бу программа 12 яшьлек балалар өчен. Әгәр программа алданрак булса, балалар бу эшкә иртәрәк өйрәнер иде. Хәзер үзәктә дәваланучылар җырларга, биергә генә түгел, ресторанда үзләрен дөрес тотарга да өйрәнә. Ирина Вичканова Чаллыда 12 июньгә кадәр ул шәһәрдә практик дәресләр, консультациялар уздырачак. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хабибуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Иртәгә Рамазан айының 6-нчы көне. Сәхәр ашау төнге 12 сагат 46 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сагат 14 минутта. Бүген ифтар вакытында исегезгә төшерәбез. Ул 20 сагат 13 минутта булачак. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Күңел яңа тавышлар эзли. Чаллы телерадио компаниясында бүген радио-диджейна кастинг үтте. Анда 20-гә якын кеше катнашты. Араларында Мамадыш, Тукай, Сарман районнарыннан, Түбән Кама, Алабуга шәһәрләреннән һәм хәтта Киров өлкәсеннән дә килүчеләр бар. Күңелдә диджей булып эшләргә теләүчеләр белән хәбәрчебез Илсия Валиуллина аралашты. Минзәлә районы Наратлы кеше авылында гомер итүче кадерле кешебез Минхажев Хайдар Лутфурахмат улының матур юбилее. Кастингка килүчеләр кат-кат үзләренә бирелгән текстны укый. Владислав Киров өлкәсеннән үк килгән. Ул бүгенге көндә Чаллы студенты, рус милләтеннән булса да, теләге Татар радиосында эшләү. Менә киргә көтеп торам инде. Мин Чаллыдан, хәзер Чаллыда торам, ләкин инде килдем Киров өлкәсеннән, Нократ районыннан. Мин авылда инде яшәп үскән, хәзер Чаллыда укым эшлим. Һәм инде каушамыйм. Мин вообще урыс, татар телен өйрәндем дә, менә радиога килеп карага булдым. Теге елда әйбәтрәк менә шуларны бөтәсен туплап бер озын гына матур гына җөмлә төзеп сөйләп. Кастинг үткәрүнең максаты күңелгә яңа тавышлар эзләү. Егет-кызлар арасында студентлар да, инде шактый тормыш тәҗрибәсе туплаганнары да бар. Әле генә чыгыш ясап чыктым. Үземне бәяли алмыйм, аның өчен жюри әгъзалары утыра. Дулкынландым, әлбәттә, дулкынланмыйча гына булмый. Бу кастингта катнашучыларга барысына да уңышлар телим. Кастингка 18 яшьтән зурраклар кабул ителсә дә, араларында 16 яшьлек Алина да бар иде. Аның чыгышы жюри әгъзаларына аеруча ошады. Булды, чыктым, сөйләдем. Мин бик шат әлеге кастингта катнашуыма. Аллага шөкер, яхшы гына чыгыш ясадым бугай. Жюри әгъзаларына чыннан да ошарга тырыштым. Үземнең барлык мөмкинлекләрне күрсәтергә тырыштым. Яшьләрне Казаннан Тайт медиа җәмгыятенең радиолар буенча кураторы Алмаз Миргаязов һәм диджей Айрат Ильясов бәяләде. Фанатлык формасында радионы тыңлаучылар булган булса, бүгенге көндә инде андый күренешләр көннән-көн сирәгәя. Шуны исәптә тотып, безнең инде радионың контенты да, аның форматы да, аның тапшырулары да, музыкасы да шулай ук инде шушы үзенчәлекләргә карап үзгәрергә тиештер. Кастингта 20-гә якын кеше катнашты. Жюри әгъзалары алар арасыннан иң лаеклыларын сайлап алачак. Илсия Валиуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгенге катнашучылар яңалыклар белән сезне Роза Хабибуллина таныштырды. Алдагы ялларыгызны якыннарыгыз белән файдалы һәм күңелле үткәрегез. Сау булыгыз.